Хәерле кич. Соңгы кыңгыраулар үтте, алда имтиханнар һәм чыгарылыш кичәләре. Бүген студиябездә олы тормышка аяк басырга әзерләнгән укучыларга һәм аларның әти-әниләренә файдалы киңәшләр яңгырар дип бик тә ышанабыз. Төрле өлкә белгечләре, шуңа күрә әйдәгез үзебезнең чыгарылыш укучыларының алдагы тормышларын фаразлап, аларга киңәшләр биреп карыйк әле. Исәнмесез? Гөлназ ханым, сез узган ел кызыгызны Мәскәүгә озаттыгыз, бу елны үттегез. Нәрсәләргә игътибар итәргә киңәш итәрдегез тамашачыларга, нинди хаталар өстендә эш эшләдегез? Хәерле кич. Без бу елны инде 2 тапкыр үттек. Икенче балабызны мәктәптән һөнәри юлга озаттык дип әйтергә мөмкин. Алар икесе дә хәзер студентлар, безнең кызлар икесе дә. Олы кызыбыз чит телләр юнәлешен сайлады. Кичкенәсе икътисад бүлеген сайлады һәм һөнәр сайлаганда безнең заман белән, без һөнәр сайлаган заман белән чагыштырганда хәзер әлбәттә сайлау мөмкинлекләре күбрәк. Төрле һөнәрләр турында мәгълүмат алу мөмкинлекләре дә күбрәк. Мәктәптә дә бу юнәлештә бик күп эш алып барыла. Төрле интервьюлар карарга мөмкин, документаль фильмнар төрле һөнәр вәкилләре белән. Ягъни әзерлекне алдан ук башласаң, 10 класска җиткәндә инде җиңелрәк була. Алдан ук кем буласларын белделәр дип әйтә алмыйм. Алар шул 10-ны тәмамлап, 11 класс, 11 сыйныф алдыннан нинди фәннәрдән имтихан бирәсен инде төгәл әйтергә кирәк булганда, шул вакытта азмы күпме ачыклык керде. Олы кызымның мәсәлән чит телләрне сайлавы укытучы булырга теләк белән бәйле түгел иде. Аның башкачарак максатлары иде, ләкин тормыш без беләбез ел сайын үзгәреп тора. Дөньяда хәлләр үзгәреп тора. Ул максатларны беразна үзгәртергә туры килде. Һәм ул шуңа күрә тел белгечлеге буенча гына түгел, әле тагын өстәмә белгечлек ала, IT белгечлек, бәлки яңа киләчәктә менә шушы ике белемен берләштереп башка төрле һөнәр буенча эшләү мөмкинлеге дә булыр. Кичкенәсе бу безнең кичкенәдән без көлә идек инде аңардан, син адвокат булырсың кызым дип, ул шундый сүзен нык итеп әйтә торган, үз фикерен әйтергә курыкмый торган үткен бала. Менә шул сүз, адвокат булырсың дигән сүз, аны җәмгыять белеме белән кызыксынуга китерде. Ул олимпиадаларда катнаша, җиңә, зур призлар яулый башлады. Һәм менә шул җәмгыять белеме буенча олимпиадаларның бер бүлеге экономика, икътисад аны кызыксындырып китеп, ул инде 11-гә җиткәндә мин хәзер икътисад буенча олимпиадаларга әзерләнәм дип үзенә максат куеп, ул Мәскәүгә укырга керде, бюджетка, олимпиадада җиңүе белән, олимпиада призеры булуы белән имтиханнарда әйбәт бирде һәм шул призерлыгы белән укырга керде, үзенә ошый. Һәм алар икесе дә әле студент булган килештә үз һөнәрләре буенча укыталар. Менә 11 сыйныфны тәмамлагач, нәрсәләр, нинди кыенлыклар? Я булмаса, бу әзерлек инде 1 елга сузыламы? Ул 1 елга гына түгел, инде алдан ук башлана әзерлеге, чөнки син әйбәт уку йортына укырга телисең икән, син инде имтиханнарыңа 1 ел калагына түгел, син инде күптән әзерләнә башларга тиеш. Баланың үзенең кая барырга теләгәнен белүе ул идеаль очрак. Әти-әни фикердә аның белән бергә килешә икән. Ләкин менә 11-гә җиткәндә кайсы имтиханны сайлыйм икән, кая барасымны белмим бит дигән балаларга нәрсә киңәш итәргә мөмкин. Без һөнәр дип уку йортын сайлыйбыз да, гомерлеккә шул һөнәр буенча эшләргә тиеш дигән сүз түгел. Мин ялгышырмын инде, миңа хаталанырга ярамый дигән курку булырга тиеш түгел баланың өстенә. Без әти-әниләр аларга мондый басым ясарга тиеш түгел. Мин үземнән чыгып әйтәм, мин диплом буенча математика укытучысы. Мехмат бетергән кеше. Әйе, мин математиканы үлеп яратканга башка бер күземә күренмәде. Мин математика укытучысы булырга барып кирдем, ләкин мин университетта практика вакытында гына математика укыттым. Мин университетта фәнни хезмәткәр булып эшләдем. Ул минем тел белән һәм компьютер белән бәйле проектлар иде. Аннан соң радиода диджей булып эшләдем. Аннан соң инде менә 2000 елдан 21-гә кадәр телевидениедә кем генә булып эшләмәдек. Алып баручы да, хәбәрче дә, мөхәррир дә, барысы да. Шуннан соң мин төрек теле курсларына укырга керешеп китеп, бер заман ул төрек теле курсларында укытуда насыйп булды үземә. Аннан соң телевидениедән киттем, эшмәкәрлек үзебезнең гаилә бизнесында хәзер мин шунда чумган. Шуңа күрә үз тәҗрибәмнән чыгып әйтә алам балаларга. Менә мин дөрес һөнәр сайламам дигән курку булырга тиеш түгел күңелдә. Ныклы белем алырга кирәк. Яхшы уку йорты сайларга кирәк. Менә шул белем ул нигез булып тора, база булып тора, синең киләчәктә башка өлкәләрдә дә нәрсәдер үзләштерә алуың өчен. Конкретно шушы өлкәне сайладым да, чөнки моннан бер ничә ел элек, хәтта менә бер 10-20 ел элек, анда сора тормый да иде.
ата-ананың максаты баласын югары уку йортына кертергә. Кайсына алалар, кайсына керт алабыз, кайсына мөмкинлек бар. Аннан соң инде тынычлансың. Хәзер бу караш бераз үзгәрдеме, юкмы? Хәзер бармы бер кадәр менә юлны, кыйбланы дөрес аңлап, шул юлны гына сөйләгән балалар арттымы, яисә ситуация шулай сакланамы? Элегрәк әле куда папа устроить дигән төшенчә дә бар иде. Әйдәгез. Хәзер инде менә әни кушкан өчен генә вузга бару дигән нәрсә кимеп бара. Без бит инде чыгарылыш сыйныф укучылары белән, анда студентлар белән аралашабыз. Гомумән хәзер алар үз башлары белән сайлый башлады. Алар аңлыйлар, сандык төбендә дипломның ятуыннан ни файда икәнен аңлый башладылар. Аннан соң акчалы эшкә урнашырга телиләр, менә шундый тенденция күзәтелә. Моны инде хезмәт базарындагы кешеләр дә әйтә. Без бит инде журналистлар фикерләрне сорашабыз. Моны төрле үзәк белгечләре дә әйтә, менә шундый хәл күзәтелә. Күбесе инде алар хәзер югары белемгә түгел, техникумнарга китәләр. Безнең республикада да бу процент 50-60 тирәсе. 9 класстан соң менә бу техникумнарга китү күрсәткече. Димәк инде хәзер югары белем элеккеге кебек актуаль түгел. Менә бу моңа нәрсә хисабына ирешеп булды? Шул Гөлназ ханым профориентацияны искә алды. Бу сәбәпче булдымы яшьләрнең кая барырга теләвен бик яхшы аңлавы? Яисә яшьләрнең хәзер шыры шундый, алар үз аңнары, үз фикерләре тагы да төплерәкме? Мәктәп директорына биргәле бу сорауны. Хәерле кич, исәнмесез. Әлбәттә, менә бу бала эшнең булуына профориентация эше дә нәтиҗәсе дип тә карарга мөмкин. Бигрәк тә инде быел 1 сентябрьдән сез беләсездер, күбегез Россия мои горизонты дигән курслар алып барыла. Россия мои горизонты, онда ул только профориентацияга багышланган. Монда бик күп төрле профессияларны аларга 1 класстан алып укучылар монда йөриләр. Ул һәр атнаның пәнҗешәмбе көнендә бөтен мәктәпләрдә дә үтә. Менә бу класс сәгатьләре булып үтә һәм анда укучылар бик күп төрле профессиялар белән танышалар. Бу инде бигрәк тә баланың 1 класстан ук салына икән, ул инде югары классларга җиткән вакытта уйлана башлый. Миңа нинди профессия кешесе ошый, миңа нинди профессияны сойларга. Һәм дөрес әйтәсез, 9 класстан 50-60% чыгарылыш укучылары алар техникумнарга, колледжларга китәләр. Үзләренә уже һөнәр сайлыйлар дигән сүз. Бердәм дәүләт имтиханнарына куркып китәләрме? Күп очракта ничек? Юк, андыйлар да бар. Әлбәттә, бу әйбердә булырга мөмкин. Ләкин өслектә түгел, әйме? Бу сәбәп кенә түгел. Бу түгел, бу сәбәп түгел. Аларның күбесе уже миңа эшләргә кирәк техникумнан соң, менә шул матди Тизрәк мустақил олы тормышка аяк басасылары килә. Аяк басасылары килә. Нинди фикер бар иде сезнең? Хәерле кич. Менә минем малаема 3 яшь булганда, ул миңа сораулар бирә иде. Мин кем? Нәрсәгә килдем мин бу дөньяга дип? Нинди файда китерәләм дип? Һәр җанның ул кем буласы, нинди файда китерергә возможности бар икәнен һәр җан белә. Әйбәт тәрбиячеләр, алар андый балаларны күрәләр. Күрәләр һәм юнәлешен бирәләр. Әйе, ата-ана гаилә бик олы роль уйный. Белмим, минем 3 яшендә пенсионер буласы килгән инде. Садикка йөрмичә, өйдә генә утырасы. Эшләмичә, әйе. Шөкер, әле 3 яшьтә балам калса, аңлап бетермидер нәрсә. Яки бик яхшы аңлыйдыр тормышны. Нәрсә теләгәнен сез безгә әйтегез әле. Хезмәт базарында нинди һөнәрләр бүген актуаль, ниндиләре кирәк, ниндиләре акчалы, менә тамашачыларыбызга да, укучыларга да файдалы булсын бу мәгълүмат. Әйе. Хезмәт базарында бик кирәкле IT белгечләре, бик кирәкле инженерлар, бик кирәкле медицина хезмәткәрләре, технологичный медицина хезмәткәрләре, бик кирәкле логистлар, хәзер актуаль психологлар килеп чыкты. Пандемиядан соң инде бик
аларның дәрәҗәләре күтәрелде. Тагын әйтеп китәсе килә, Менә журналистлар, медиа өлкәсе вәкилләре кирәкме дип кызыксынучылар бар монда. аналитиклар, Маркетологлар, сынын белгечләр белән маркетологлар, әйе, менә технология, роботизация, цифровизация, автоматизация, все, что як белән Миңа калса бүгенге Бик көндә кирәкле. түгел, бер 5-10 елдан менә шушы балалар бүген укырга кереп, яңадан инде эшкә урнашканда нинди профессияләр кирәк булачак дигән сорауга монда җавап бирергә кирәктер, чөнки бүгенге белән 5 елдан соң буласы бик каты аерылачак. Ул хәзер үк аерыла. Шуңа күрә миңа калса бер 5-10 елдан соң IT юнәлешендәге безнең хезмәткәрләр ул хәтле кирәк булмаячак. Чөнки шундый Күпкә булачаклар әле, бөтен алар сыйфат инде хәрәкәте әзер булачак. югырылды. Алар инде әзер булачак һәм алар инде тулы канлы хезмәткәрләр менә дигән итеп эшли торган белгечләр булачак. Шуңа күрә менә миңа Каян калса белергә сан 5 елдан кемнәр кирәк буласын? Менә хәзер нәрсә бик актуаль, бөтен кеше кая бара, шунда бармыйча тор. Алсана моннан 10 ел элек бөтен кеше юриспруденция керә башлады. Экономист була башлаган, икътисадчы. Алар киләчәктә гомумән кирәк тә булмаячак. Шуңа күрә берне истә тотарга кирәк. Миңа калса һөнәр сайлаганда монда 3 төп мәсьәлә булырга тиеш. Минем теләгем, баланың теләге һәм әтиянең аңлавы, икенчесе мөмкинлек. Чөнки бөтен ата-ана кызганыч баласы теләгән юнәлешкә аны кертеп, укытып чыгара алмый. Һәм өченчесе бу хезмәт базарындагы киләчәк тенденцияләре, ягъни алар белән алдан танышып бару һәм якынча 5-10 елдан кайсы өлкәдә белгечләр кирәк булачак һәм кая акча эшләп булачак. Һәм менә 60% балаларның бүгенге көндә 9нчы сыйныфтан соң китүенең сәбәбе беренчедән ЕГЭ. Чыннан да куркучылар бик күп, чөнки менә таныш белгечләр арасында без аралашып торабыз. Икенчедән ниндер техникум я булмаса колледжларны тәмамлаганнан соң барыбер университетка кереп, барыбер түләүле рәвештә укыйбыз дигән менә шундый тенденция бар. Вакытта инде аягынан токтыра, вакытта белеме дә беркадәр арткан була, әйме? Аңа инде көндезге бүлектә түгел, бәлки кичке бүлектә я булмаса заочно уку мөмкинлеге бар, ләкин ул вакытта ул уже матди яктан үз-үзен тәэмин итә ала торган олы тормышка чыккан кеше булачак. Менә шуны истә тотарга кирәк. Һәм әйтәсем килә, менә университетта 2нче ел укытам. Бик күп балалар беренче, икенче курстан соң үз юнәлешен үзгәртә. Һәр вакыт академ разница бирер өчен студентлар чират тора, һәрбер дәрестән соң диярлек. Ягъни бүгенге көндә менә шушында кирдем дә гомер буе шушында эшлим дигән сүз түгел. Алар үзләрен сынап карый, миңа бу килешми икән, мин моннан китәм һәм башка юнәлешне сайлыйм дигән шушындый бер тенденция бар. Куюк, димәк шундый. Менә 5-10 елдан соң нәрсә буласын белмибез, ләкин менә хәзер үк реклама диләр безгә. Шуңа күрә карап алыйк, аннан соң әйләнеп кайтырбыз. Чыгарылыш класс укучыларының һәм гомумән беренче, икенче курс студентларының фикерләрен аңлый киләбез бугай. Хәзер артык бер генә уку йортына ориентир тотып, ахырда шушы юнәлеш белән генә эшләрмен дигән ниндидер ябышу юк, курку юк. Шуңа өстәп әйттек тагын бер тенденция, урта белем бүгенге көндә шулай ук кызыктыра, җәлеп итә, бәлки мәҗбүрләрдер. Менә бу тенденцияны ничек бәялисез, Раил әфәнде? Бу бит әле безнең эшче көчләр, безнең үзебезнең ил экономикасына да, гомумән алганда менә барлык инфраструктурага да яхшы йогынты ясый. Безнең Россия күләмендә шундый цепочка бар, школа СУЗ вуз дип атала. Бу госпрограммаларга да кергән, ул инде иң беренче барлыкка килде 2015 елда, аннары 2019 елда безнең илебездә зур чемпионат булды, эшче куллар чемпионаты, инде WorldSkills дип атала. Шуннан соң бу зур үсеп китте. Моны инде әтиәниләр дә белә, моны безнең балаларыбыз да белә. Мәктәптән урта белем бирү учреждениесына керәләр, аннары аны матур гына очно тәмамлаганнан соң менә әйтеп киттеләр, заочно укырга керәләр югары уку йортларына. Менә бу система чыннан да хәзер вакытта иң оптималь, иң актуаль. Шуңа моны барыбыз да беләбез. Ә инде балалар керә дигәндә ни өчен менә монда фикер әйтелеп китте, теге ЕГЭ бик тәэсир итми дип. Моның белән мин инде менә 18 ел информатика укытучысы булып эшлим энергетика күллиятендә, урта специаль белем бирү учреждениесендә. Бу алай түгел, чыннан да балалар ЕГЭны бирмәс өчен баштан техникумга укырга керәләр, чөнки анда аттестатның урта, теге средний балл дип әйтелгән әйбере буенча теге бюджетныйга керәләр дә, аннары инде югары уку йортына шул специальность буенча автомат рәвештә Мәсәлән, энергияга керә икән, энергоуниверситетка инде шунда гына бара да экзаменны бирә дә кирип китә. Шуңа күрә ЕГЭдан курку системалары бар. Чөнки ЕГЭ катлаулана бара, аның баллары да арта бара инде югары уку йортына керү. Аннары ни өчен бу? Менә мәсәлән, техникумда син бер специальность аласың, ә югары уку йортына кергәч, икенче специальность алырга мөмкин. Шуңа күрә, димәк, син уже
сузны, вузны бетергәннән соң, 2 специальность буенча менә син белгеч булып чыгасың. Хәзерге вакытта 2 специальность кына түгел, 3-не 4-не алалар. Монда инде менә әйтеп китәсе килә, бик актуаль хәзерге моментта юнәлеш, ул инде дистанционное образование дип әйтәбез. Онлайн уку, андый курслар бик күп. Син мәсәлән, шул Сколковоға укырга керә аласың, үзең вузда укыйсың или техникумда укыйсың, гариза бирәсең дә, и онлайн рәвештә 2-3 елда син инде тагын бер специальность аласың. Менә хәзер балалар шул юнәлештә бик зур эш алып баралар. Biz менә бүген тапшыруда да күп тапкырлар ишетеп курку хисе турында. Һәм балалар гына түгел, яшүсмерләр гына түгел, безнең әти-әниләр күңеленә дә шым керде соңгы вакыйгалардан соң. Менә әле күптән түгел генә кызганыч Казан метросында бер яшүсмеребезне югалтты гыйме. Билге аркасында дип әйтәләр бит инде. Бу күңелсез вакыйганы ни өчен искә алам? Бәлки безнең яшьләребезгә аңлату кирәктер. Әти-әниләр тарафыннан, укытучылар тарафыннан начар билге белән тормыш бетми, тормыш дәвам итәчәк. Аның башка юллары бар. Менә без әти-әниләр, укытучылар бүген нинди психологик ярдәм күрсәтә алабыз балаларыбызга? Ләйсән укытучылардан 1 сентябрьгә килеп кергәннән бирле менә шушы ОГЭ белән куркытмау. Чөнки бүтән әти-әни менә 1 дәрескә килеп кергәннән тотыналар, менә сез бирә алмыйсыз. Менә биреп чыга алмыйбыз. Ник алай соң, ник биреп чыга алмыйлар соңалар. Биреп чыгалар, биреп чыкканы бары бер шаг, кемдер бәлки 9-дан соң китер. Биреп чыкмаган очракта да ул бит әле дөнья бетте дигән сүз түгел. Мәктәп безгә төп белемне бирә, төрле юнәлешләр буенча. Кемдер мәсәлән филолог буларак математиканы бик үзләштереп бетермәскә мөмкин. Я булмаса киресенчә, бу куркыныч әйбер түгел. Һәм билге ул үзебез күреп торабыз бүгенге көндә кешенең профессионал буларак, шәхес буларак танылуының бер генә критерий түгел. Билге ул гомумән критерий түгел. Мин менә мәсәлән студентларга да һәр вакыт әйтеп киләм, без экзаменнар бирәбез, зачетлар тапшырабыз билгеләр белән. Бу сезнең профессионаллекның билгесе түгел. Чөнки сез эшкә кергәч, сезгә гомумән башка төрле критерийлар куелачак. Һәм аларның нинди буласын без әле белеп бетермибез. Чөнки сез әле ничәдер елдан соң гына эшкә урнашачаксыз. Һәм анда бит әле дәүләт системасына урнашамы, шәхси ниндер оешмага керәме, бик күп нюанслар бар. Шуңа күрә иң беренче чиратта менә монда миңа калса ата-аналар белән укытучыларның бүленеп ике лагерьга түгел, ә киресенчә балалар хакына берләшеп, аларның психологик эмоциональ халәтләрен нормаль рәвештә саклап, менә шушы авыр чордан әлеге балаларны алып чыгу. Чөнки 8-нче, 9-нче, 10-нче, 11-нче класс ул булай да бала организмында бара торган бик зур процесслар. Без үзебез дә аны хәзер кичереп инде теге артка карап, билгеле ул заман башка иде. Без ул вакытта сүз әйтә алмыйдык. Ләкин хәзерге яшьләр башка. Һәм аларны менә шулай итеп кабул итәргә кирәк. Гөлназ ханым, сезнең фикерендә ишетәсе иде. Назирә әни буларак хуплыйсым килә. Чынлап та психологик яктан без балаларга бик нык терәк булырга тиеш. Ләкин моның өчен без үзебез әзер булырга тиеш, шулай берне кабул итәргә. Менә быел укып бетерде, минем балам яхшы җиргә укырга керергә тиеш. Быел керми калса, ах, дөнья бетте дигән әйбер безнең күңелдә гомумән булырга тиеш түгел. Быел булмады икән, 1 ел буена әзерләнеп, үзенә тиешле фәнне яңадан бирә ала. Бәлки ул вакыт эчендә фикерен үзгәртер, башка фәннән әзерләнер, башка уку йортына керер. Бәлки ул әле хәзер сайламагандыр, менә кая керәсен. 1 ел вакыт бирегез миңа дип сорый икән бала, һәм психолог белән дә киңәшеп, бу вакыт мөмкинлек бар икән 1 ел көтергә. Бу куркыныч түгел, көтергә 1 ел яңадан кирип карарга була. Ну, монда малайларның инде әлбәттә армия мәсьәләсе, монда мөмкинлеккә карыйсың әйе ситуацияга. Минем танышларның кызы алтын медальгә битереп мәктәпне уку йортына керә алмады, югары уку йортына керә алмады. Һәм ул кайгырмады да, борчылмады да, ул кыз әйтә, ярар, керә алмады, официантка булып эшләде, официант булып эшләде. Баксаң, 1 елдан соң ул аның мен башка уйлары булган. Әти-әнисенең анда дөнья бетте, яндылар, киделәр. Ә ул алдыда чит илгә китте укырга. Шушы 1 ел эчендә ул үзенең дөньяга карата фикерен дә үзгәртте. Психолог баядан бирле әйтәсе килә, шушы теманы бер җипләп, яхшы фикер әйтеп куйгыз әле, шуннан да тынычландырырлык итеп. Менә әти-әнидән күп тора дип әйтүем инде, гаиләдән күп тора, укытучылардан, тәрбиячеләрдән күп тора. Чөнки яратырга кирәк. Балаларны яратырга кирәк. Чын күңелдән яратырга кирәк. Аларга ышанырга кирәк. Менә эшкә алганда кешеләрне безнең аша бик күп кеше уза. Без карыйбыз профессионал ягына гына түгел. Без карыйбыз кеше ничек үзен тота,
Яратамы ул үзен, кешеләрне яратамы ул. Хөрмәт итәме ул кешеләрне, үзен хөрмәт итәме. Аннан соң ничек ул ышанам икән үзенә, чынлап торып ышанам икән. Менә бу әйберләр, менә бу качестволар, алар бик кыйммәт. Белемнәрне алып була, авыр түгел ул. Син даун булмасаң, рәнеп була нәрсәгә дә. Хәзер технологиялар, дистанционно, недистанционно бик җайлы. Кешелек сыйфатларын Кешенең менә личность, стержень, менә шушысы булса кешенең, ул беркайда югалмый. Технологиялар үзгәрәме, дөньялар үзгәрәме, анда мондый хәлләр була. Мәктәпнең кыйммәтен беразына кибетмәдекме без? Мәктәпнең бәясен дип. Әлбәттә, менә бу ОГ-ЕГ мәсьәләсендә ул алай иттереп куелмаган инде. Гел ОГ-дан, ЕГ-дан куркытып кына тормыйлар укытучылар. Психологик службаларда хәзер бик көчле эшлиләр, психологлар да эшлиләр. Баланың без менә нинди генә җыелышлар булса да, класс җыелышларында да әйтәбез, икеле алу или өчле алу, ул юк, син юк дигән сүз түгел. Бу кыйммәте, яшәүнең кыйммәте билгеләрдә генә түгел дип һәр вакыт сөйлибез балаларга. Шуңа күрә мин алай безнең балаларның шул кадәр куркып, әлбәттә без үзебез дә бит имтиханнар бирәбез, һәрберебез куркабыз бит. Курку хисе бар, инде шундый тормыш белән үлем арасын сойларга кирәк. Бәлки яшьләрнең чыннан да белем дәрәҗәсе арта, шул ук репетиторларга мөрәҗәгать итәбез. Бөтенебез дә балабызны югары уку йортына кертергә тырышабыз. Шуңа күрә бәяләү системасы да югары. Бәяләү системасы шулай, чөнки без үзебезнең балаларыбызны төрле юнәлештә профессионал итеп күрәсебез килә. Бер юнәлештә генә түгел. Шуңа да мин әйттем инде, менә балалар иң зур теләк минем балаларга әйтәсе килгән сүз, алар һәр вакытта да күп юнәлештә, күп специалист алырга тырышсыннар. Әгәр берсе, мәсәлән, 5 ел узгач килеп чыкмый икән, син инде икенче юл белән китергә мөмкинсең. Ансы белән килеп чыкмаса, өченче юл белән. Шуңа күрә эшләнелгән әйбер бу. Бердәм дәүләт имтиханнарына, ОГ-га ничә ел алдан әзерләнә башларга кирәк? Әти-әниләр, мәктәп директоры, психологлар, нәрсә дип әйтәсез? Урта класслардан, 5-6 класслардан. 5-6? Юк, имтиханга әзерлек түгел. Нинди фәннәр ошый һәм шул фәннәр буенча тирәнрәк укырга, мәктәп биргән программа буенча гына түгел, олимпиада программалары, ниндидер өстәмә курслар. Әгәр аңа кызык икән, ул шуның буенча алга таба бара. Һәм ул бу кызыксыну аңа башка фәннәрдән артта калмаска да бары ярдәм генә итә. Вакыт килеп җиткәч кенә 10 ел буе тик йөреп, өстән генә укып, вакыт килеп җиткәндә генә тирән казый башласаң, ул бик каты зур стресс була, аңа баланың психикасы, организмы ул вакытта чыдамый инде. Ул, кем әйтмешли, марафон шикелле, аңа башыннан ук ныклап әзерләнеп барырга кирәк. Икенче, тагын бер нәрсә әйтәсем килә, менә сезнең фикерегезне хуплап, төрле юнәлештә белгечлек алырга тырышырга кирәк дигәннән. Әле берничә көн элек кенә бер төрек галименең чыгышын тыңладым. Ул яшьләргә үзенең киңәшләрен әйтә. Менә миңа шушы яшемә җиткән кеше өчен дә кайбер әйберләр яңалык булды. Мин аны үземнең балаларга да сөйләдем. Бәлки менә тамашачыларга да файдалы булыр. Яшьләр уйлар ди. Мәктәп бетерәм, университетка керәм, диплом алам. Менә аннары минем тормыш башлана диде. Юк, сезнең вакытта инде тормышның бер этабы беткән була, мөһим этабы беткән була. Сез үзегезнең киләчәк тормышыгызга йогынты ясау мөмкинлеген өлешчә инде югалткан буласыз ди. Студент чактан эшләргә кирәк. Җәмәгать эшләрендә актив катнашырга, лидер буларак берәр проектны өстеңә алырга. Бу сиңа нәрсә бирә? Син билгеле бер төркем кешеләргә җитәкче булмаган килеш, аларга буйрык бирү вәкаләтең булмаган килеш, син аларга хезмәт хакы түләмисең, һәм син аларны сүз көче белән уртак ниндер мотивациягә берләштереп, шушы эшне башкарып чыгарга тиеш. Бу бик зур тәҗрибә яшьләр өчен ди. Кайсы гына һөнәрне сайласа да, нинди генә эшләсә дә, чит телләр өйрәнергә ди. Интеллект белән эшли торган һөнәрне сайлаган чиракта да кешенең кулы барыбер ниндидер эш белергә тиеш. Ул һәр вакыт кирәк булырга мөмкин. Гөлназ ханым, сез безне бик яхшы аңларсыз. Сез дә телевидение кешесе, безнең вакыт бетте. Ләкин менә бу сүзләр алтын кагыйдә булып, миңа калса мәктәптә үк бер нәрсә әйтергә әле баланы ОГ-ЕГ-га әзерләү, ул баланы иң беренче класстан ук эшкә өйрәтергә кирәк. Аларның эше уку һәм аларның төп эше дип аларга танытып өйрәтергә кирәк эшкә. Шушы ноктада без саулашабыз. Якты булсын киләчәге балаларның. Гөлназ ханымның сүзләрен истә тотып, киләчәк белән яшәмик, бүгенге көн белән яшәйк.